болар, үтерәләр. Мунчага барып кайткан идем. Помидорларымны китереп төшергәннәр теге балалар. Ну, үзәккә үттеләр икән, туктыйлармы, юкмы? Ну, соң туктагыз әле. Спокойно гына мунчага гына да керәлмим бит, ә. Ну, соң бит инде шунда менмиләр. Төш әле, төш. Уф, кара әле икән. Мондый балалар җир шарында юк, җир шарында. Шаккатмалы. Башы каймагына менегез. Бүген мынау Фәридәгә бардым, әй бит. Фәридәнең дә өч внугы монда. Берәрсенең тавышы чыкса менә, билләһи бер тавыш чыкмады. Шуның 7 яшьлек Лилиясе әй бит, коймакларга хәтле пешереп ашатты. Ә минеке 17 яшьлеге дә күкәй генә пешереп тә ашай белми. Шуннан котырма әле диләр менә шушылар. Ну, котырмасыкмыни, менә кеше ничек воспитать иткәндер инде ул баласын, белмим, белмим. Безнекеләр нишләп шулайдыр? Уф. Букылдап утырма әле минем нервыма тиеп. Бар әле ана лучше мунча утын сүндереп кайт. Ялай кит әле бар. Монау нәрсәгә кит әле кит бар. Мәле ди Җәмиләкәем, каен суы эч әле ди, успокойся ди. Эй, алла, ну не нервничать итмичә булмый инде, итәсең инде, соң бит инде. Шундый порода бит инде мен. Яра, спокойной ночи лар, иртәгә тагы керемем бик нервничать итмәсәм инде, ярымы. Ярар, сау булыгыз.